Көз, язгы, җәйге эшләргә йомгак ясау киләсе ел уңышына нигез салучыры. Моңа ишарәләп халкыбыз көз чәчсәң көлгә чәч, яз чәчсәң сазга чәч, көз җир сөр, кыш кар сөр дип әйтә. Авыл хуҗалыгында бакчачылык ширкәтләрендә ел нәтиҗәләре нинди булды? Алда нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Шушы сорауларга ачыклык кертү өчен без Россия авыл хуҗалыгы үзәге филиалы лабораториясе мөдире Айгөл Габдрахмановага мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Айгөл ханым. Пандемиягә бәйле катлаулы вәзгыять сезнең эшкә йогынты ясадымы? Әйе, дөрестән дә бүгенге көндә бу елны инде әйтеп үтәсе килә үзенчәлекле ел булды дип. Безнең менә шушы пандемия күп кенә өлкәләргә төрле үзгәрешләр кертте. Инде безнең авыл хуҗалыгы үзәгендә нәрсә әйтәсе килә, эш туктатылып тормады. Киресенчә безнең өчен бу күпкә уңышлы ел булды. Гомумән республикабыз өчен дә билгеле булганча инде рекордлы күләмдә без уңыш җыеп алдык. Һәм менә шушы уңыш җыеп алуда безнең Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең дә өлеше бик зур булды. Инде нинди яңалыкларга килгәндә без күпләр көткән бакчачылар өчен беренче тапкыр быел Колорадо кортына каршы файдалы бөҗәк алып кайттык. Аны бүгенге көндә лаборатория условияларда үрчетәбез, аны тикшерәбез. Инде насыйп булса, киләсе елларга инде без аны бакчаларда сынап карарга уйлыйбыз. Сез җитәкләгән лаборатория быел нинди яңа тикшеренүләр үткәрде? Яңа проектлар дигәндә инде без гадәти ел сайын үткәрелә торган даими кырларда үсемлекләрне авыртуларга каршы, бөҗәкләргә каршы тикшеренүләрне дәвам иттек. Һәм инде менә тагын бакчачылар өчен без әйтеп үткәнемчә инде яңа менә файдалы бөҗәк ул Колорадо кортына каршы падизус булса, тагын әле белокрылкага каршы инде без яңадан бер төр яңа файдалы бөҗәк ул да булса макролофусны үрчетә башладык. Туфракны кайчан көздән эшкәртеп калдырумы, әллә яздан эшкәртү отышлымы? Җиргә тиресне кайчан кертергә киңәш итәсез? Бу сорауга беләсезме, ике төрле карарга кирәк. Ни өчен дигәндә, яздан кертүдә дөрес, көздән кертүдә дөрес. Көздән керткән очракта бары тик тиресне туфрак өстендә калдыру түгел, инде туфракка керткәннән соң аны китмәнләп туфрак астына кертергә кирәк. Чөнки ул безнең шерергә тиеш. Һәм әгәр дә инде без аны туфрак өстендә калдырабыз икән, беренчедән безнең аның кар эрегән вакытта бөтен файдалы элементлар дибез. Инде без әйбәт азот, фосфор, калий кебек файдалы элементлар безнең юкка чыгачаклар. Аның файдасы бик аз күләмдә булачак. Хәзер бакчачыларга нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Менә бу утыртуга килгәндә, монда шулай ук ике төрле версия бар инде. Безнең утыртырга була көздән дә, утыртырга була яздан да, бит. Монда бары тик әгәр дә без көздән утыртабыз икән, монда иң мөһиме шуны истә тотарга кирәк, без һәрбер утырткан агачны аны кышка әзерләргә тиешбез. Ягъни ул безнең дөрес иттереп аларны төпләренә иергә һәм Мәсәлән, алма агачларын утыртабыз икән инде без көздән инде аларны яхшы кышласын өчен һәм менә кардан үстән чыгып калмасын өчен аларның 45 градуска бөгебрәк утыртырга кирәк. Һәм безнең бит инде хәзер махсус каплый торган материаллар да бар. Һәм без менә бу алма агачларны дип әйтик инде көздән утырта калсак инде аларны менә шушы материал белән аларны каплап калдырырга кирәк. Ягъни алар көздән утырткан һәрбер агачны аны кышка әзерли белергә кирәк. Көннәр салкынайту белән бакчаларда кемерүчеләр, тычканнар күренә башлый. Аларга ничек каршы торасы? Әйе, дөрес. Менә хәзер инде безнең әле катырулар аның кадәр күренмәсә дә, әмма бүгенге көндә инде без кимерүчеләр күбәйде дигән бездә мәгълүмат бүгенге көндә инде бар. Ничек көрәшергә? Монда әлбәттә инде көздән үк йорт тирәләренә менә шушы бакчаларга билгеле бер
кулечиклар ясап дибез инде без әйбәт приманкалар куярга кирәк, ягъни төрле препаратлар куярга кирәк. Безнең шушы кимерүчеләргә каршы көрәшеп биологик препаратлар белән бар биохимик препаратлар менә шушы гомумән менә бу эшне озакка сузмыйча шушы кимерүчеләргә каршы көрәшне алып барырга кирәк инде бүгенге көннән. Сез узган ел бакчачыларга белемнәрен арттыру өчен дәресләр оештырган идегез. Быел мондый дәресләр булачакмы? Пандемия моңа йогынты ясамасмы? Әйе, быел да ул укытулар булачак. Ул безнең ноябрь аеннан башланачак. Айга 2 тапкыр һәр чәршәмбе көнне безнең менә шушы филиалда бакчачылар өчен махсус дәресләр башланып китәчәк. Бу дәресләр бушка, бары тик алдан шалтыратып язылырга гына кирәк. Безнең телефоныбыз 277 88 18, 277 82 09 номеры буенча. Һәм монда менә без узган ел бик күп күләмдә безнең тыңлаучылар җыйган идек. Бу укулардан соң инде безнең бик зур күп рәхмәтләр әйтәләр. Кемнәрнең менә шушы укуларга катнашасы килә, рәхим итегез, бары тик алдан язылып, инде һәр чәршәмбе көнне сәгать 10-нан 12-гә кадәр шушы укуларда катнашырга гына кирәк. Ноябрь аеннан март аена кадәр булыр дип күз уңында тотыла. Әгәр дә инде безнең илдәге вазгыять мөмкинчелек бирсәе бит, әгәр дә инде мәсәлән андый-мондый ничек дип әйтик инде узган елгы кебек авыр вакытлар булса, инде әгәр карантиннар булса, бәлки онлайн укытулар да каралачак. Без аны шулай ук хәбәр итәчәкбез. Безгә бары тик иң беренче чиратта язылып, үзләренең һәрбер тыңларга теләгән кеше үз элемтәсен калдырырга тиеш. Без алар белән ничек элемтәгә керә алабыз? Айгөл ханым, файдалы киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Әңгәмәдәшебез Россия авыл хуҗалыгы үзәге филиалы лабораториясе мөдире Айгөл Габдрахманова булды.